Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хәзер кат-кат юрганнарга төренмибез. Бөгелмә прокуратурасы фатирда жылы бирү мәсьәләсен игътибарсыз калдырмый. Без инде һәр мөрәҗәгатьне үзебез алабыз. Мин үзем дә чыгам, ярдәмчеләрем дә чыга минем. Һәм бергә тикшереп, җавапны бирергә дип үтәбез. Шананы вакытында әзерлек. Ознакайда каршы старту техникасының кышкы сезонга әзерлеген тикшерделәр. 900 километр юл алар өстендә, bütün реагентлар да алынган, техника да әзер. Хезмәт җимеше бәрәкәтле, тырышлык нәтиҗәсе рәхмәтле. Калабызда урып җыю компаниясенә нәтиҗә ясадылар. Нәк менә шушы фидакарларның тырышлыгы бәрабәренә бүген өстәлләребездә икмәк бар. Көзнең соңгы айы керергә тора, димәк кышка әзерлек тә көн кадагында. Бу хакта район хезмәтләренең гадәттәге дүшәмбе планеркасында сүз булды. Эшләнгән һәм башкарылачак эшләр хакында Татнефтедор җәмгыятенең Әлмәт идарәсе начальнигы Фидаил Хайрнасов уртаклашты. Әлеге оешма район һәм республика юллары төзеклеге һәм чисталыгы өчен җавап бирә. Бу елда Яршаллы, Зәй, Әлмәт, Әлмәт Мөслим, Рус Акташы, Кузай, Дербедень, Казан, Оренбург, Кишуй, Кузьминовка, Кузай, Нурлат, Рус Акташы, Ознакай юлларының участокларын төзекләндерү өстендә эшләгәннәр. Моңа өстәп Березовкада Пасмурова урамы, Кылшариптә 1 май, Яңанәдердә Тукай урамнары ремонтланган. Эшләр шулай ук Сабанча, Багряш-Никольск, Кәләй станциясендә башкарылган. Бу максатларга 326,6 миллион сум акча тотылган. Ознакай районында каршы старту техникасының кышкы сезонга әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Район башлыгы җитәкчелегендә күчмә киңәшмә Актүбә муниципаль унитар предприятиесеннән башланып китте. Алга таба шәһәрнең яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятиесендә һәм Ознакай автомобиль юллары идарәсендә дәвам итте. Теманың дәвамы алдагы видеоязмада. Быелгы кышта Ознакай яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятиесендә барысы 16 берәмлек техника эшләячәк. 380 тонна тоз ком катнашмасы, 600 тонна ком, 15 тонна тоз әзерләнгән. Ознакай автомобиль юллары идарәсендә кышкы чорда 50 берәмлек техника хезмәт куярга әзер. Монда катнаш юл машиналары, грейдерлар, бульдозерлар, экскаваторлар һәм йөк төягечләр дә бар. Вот вся эта техника практически готова к зимнему содержанию. Бу техникалар кышкы чорга әзер. Сез монда 100% әзер булган техниканы күрәсез. Бу диварларда кышкы җиһазлар, алар да тулысынча әзер. Алга таба анда тагын да мәйданчыклар бар. Техниканың бер өлеше җәйге төзелеш эшләрен тәмамлау алдында. Часть техники работает еще по завершению летних строительных работ. Оешмада эшләр үз тәртибе белән бара. Техникада без дә үз бурычларын үтәргә әзер дип белдерә хезмәткәрләр. Ознакай вадында 14 ел инде эшлим. Җәйгелектә ямышын ремонтта йөрибез, кышкылыкта зимнее содержание. Юллар карыйбыз, чистартабыз. Рамил Ямалиев автоэлектрик. Ул биредә 1990 елдан бирле эшли. Минем белән әти дә, әни дә монда эшләделәр. Әти главный энергетики, әни кассир бухгалтер булып эшләде. Моннан пенсияга киттеләр. Мин электрооборудование, автомобиль карыйм, трактор. Юлга да чыгып карыйбыз. Район башлыгы Марсель Шайдуллин техникаларның кышкы шартларга тулысынча әзер булуына ышанычын белдерде. Техникалар ремонтланган, барысы да әзер. Бүгенге көндә шушы техниканы әзерләп бетергәннәр. 900 километр юл алар өстендә, bütün реагентлар да алынган, техника да әзер. Күчмә киңәшмә барышында ком тоз катнашмасы запасларына һәм юлларда катлаулы хәлләр килеп чыкмасын өчен өстәмә чаралар оештыру мөмкинлегенә дә аерым игътибар бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Күннер соңған сайын фатирда жылылық булмау куркыта дип сөйли халык. Бигрәк тә көн сайын идарәче компаниягә шалтыратып жылылык булмау турында әйтеп торганда. Жылылык сезоны башлануга карамастан Наталья Гусева фатирына аны һаман бирмәгәннәр. Бөгелмә прокуратурасына мөрәҗәгать иткәч, әлеге мәсьәлә хәл ителгән. Тулырак безнең сюжетта. Наталья Гусева да бүген үзенчәлекле кунак. Бөгелмә прокуроры шәхсән үзе. Бирегә Наталья Гусева чакыру буенча килгән. Жылыту сезоны ай башында башлануга карамастан, аның фатирында һаман жылы түгел. Әңгәмә шул хакта бара. Наталья Гусева жылыту сезоны башлануга көн сайын таң идарәче компаниясына шалтыратып тора, әмма нәтиҗәсез. Ждите. Көтегез дип җавап бирәләр. Ни кадәр түзеп була инде моңа? Соңгы тапкыр ачуым чыкты. 2 тапкыр йортыгызга янә җылылык бирдек диләр. Нәтиҗәсе юк бит. Натальяга бу сорауга җавапны прокуратурада эзләргә туры килә. Ул анда гариза белән мөрәҗәгать иткәч, фатирда аз гына булса да җылылык барлыкка килә, ләкин сораулар әле калган. Счет-то пришлют за отопление? Фатирга җылылык биргән дип түләүләр киләчәк бит. Ни өчен мин күрсәтелмәгән хезмәт өчен түләргә тиеш? Ваннадагы кайнар су турбасы фатирымны җылыту җылылык булган дип саналмый бит. Прокуратурага җылылык булмау турында гаризалар көн сайын килеп тора. Шуңа күрә бу мәсьәлә прокурор Ришат Шакировның контролендә. Быелның 9 аенда прокуратурага 1000нән артык гариза килгән. Аларның һәр 4-се торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге проблемалар белән бәйле. 9 ай эчендә 1000нән артык безгә мөрәҗәгать кеше мөрәҗәгать итте. Инде һәр 4 кешенең берсе инде сфера жилищно-коммунальных услуг. Менә инде хәзер кышка таба киткәч, җылы булсын дип бүлмәләрдә кешеләр инде әлгенә суграк тотты, безгә мөрәҗәгать итәләр. Без инде һәр мөрәҗәгатьне үзебез алабыз. Мин үзем дә чыгам, ярдәмчеләрем дә чыга минем. Һәм бергә тикшереп, җылылыкны бирергә дип үтәбез. Таң идарәче компаниясе мастера әлеге йортта җылылык булмауны җылылык белән тәэмин итү турбаларында басым булмау белән аңлата. Бу проблема шәһәр үзәгенә хас. Айгөл Шәрәфиева, Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә күп фатирлы йортларга капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. Бу эшнең нәтиҗәләрен 8000нән артык кеше бәяләргә өлгерде дип хәбәр итә район башлыгы матбугат хезмәте. Быел республика программасы кысаларында 47 йорт төзекләндерелгән. Бүгенгә 46 йорт тулысынча әзер. Соңгысында подвал плитәләрен герметизацияләү төгәлләнеп килә. Капиталь ремонт кысаларында масштаблы эшләр башкарылган. Төзүчеләр 24 түбә һәм 24 фасадны яңарткан. Подвалларны ремонтлаган һәм лифтларны алыштырган. Шулай ук җылылык, салкын һәм кайнар су белән тәэмин итү, электр һәм су чыгару системаларын модернизацияләү буенча эшләр башкарылган. Киләсе елга да күләмле эшләр көтә дип белдерәләр матбугат хезмәтендә. Шәһәр һәм район капиталь төзекләндереләчәк йортлар исемлегендә 46 объект. Аларның төгәл саны сату алу уздырганнан соң формалаштырылачак. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре дә урып җыю эшләрен тәмамлап, кышка керергә әзер. Бу хакта безнең иҗат төркеменә Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев сөйләде. Көзге компаниянең уңышлары һәм хәл ителәсе бурычлар турында Рәдифә Ногманова таныштыра. Бүген Әлмәт районында авыл хуҗалыгы өлкәсендә 800дән артык кеше эшли. Алар 20 җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять, 60 крестьян фермер хуҗалыгы һәм 1 акционерлык җәмгыяте кысаларында берләшкән. Һәм нәкъ менә шушы фидакарларның тырышлыгы бәрабәренә бүген өстәлләребездә икмәк бар. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре сезонлы эшләренә нокта куйды. Бөртеккә дигән соңгы гектар кукурузны яңа урып бетерделәр. Токарликов исемендәге җәмгыять басуларында әлеге культура силоска дип чәчелгән булса да, башта салкыннар, аннан яңгырларның булмавы җитәрлек массаны җыярга бирмәгән. Шуңа күрә хуҗалыкта кукурузны бөртеккә калдырырга булалар һәм уңалар. Зерновых порядка 21 000 тонна бөртек җыеп ала алдык. Бөртеккә җыйган кукурузны да исәпкә алсак, 24 000 тонна тирәсе була. Бу яхшы нәтиҗә дип уйлыйм. Барысын да урнаштырдык, хәзер менә кукуруз киптерәбез. Ел бер культурага уңышсыз булса, икенчесе өчен уңышлы килеп чыкты. Работали, заложили склады, что-то продали. Сейчас вот занимаемся сушкой кукурузы, потому что вот кукуруза на зерно получилось в этом году. Вот видите, для чего-то погода мешает, а для чего-то она благоприятна.
Хуҗалык җитәкчесе Алексей Грушин сүзләренчә, мөгезле эре терлек үрчетүгә юнәлдерелгән җәмгыятьтә иң мөһиме азык әзерләү. Шуңа күрә чәчүлек майданнарында күп еллык печән, кукурuz, арпа икәләр. Нәтиҗәдә быел да 2 елга җитәрлек запас булдыра алганнар. Район буенча исә бу күрсәткечләр кимрәк. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча бер шартлы мөгезле эре терлек башына 32 центнер күләмендә азык әзерләнгән. Бу ел ярымлык запас дигән сүз. Барлыгы бу сезонда район басуларында 40 мең гектардан артык язгы культура чәчелгән. Шуларның 28 меңе бөртекле, калганы техник культура. Как бы то ни было, уборку провели. Ничек кенә авыр булса да, урып җыюны төгәлләдек. Бөртекле культураларның уртача уңышы гектарыннан 24 центнер тәшкил итте. Көнбагышның уңышы да начар булмады. Гектарыннан 22 центнер җыеп В алдык. районе 22 центнеров с 1 гектара. Это неплохой результат, я хочу сказать. Эшләрнең берсен икенчесе алыштыра. Алда кыш, димәк, техниканы язга әзерләргә дә вакыт җитте. Планы на 25 год у нас... 2025 елга планнар билгеле. Традицион рәвештә орлыкларны яңартырга, минераль ашламалар әзерләргә кирәк булачак. Авыл хуҗалыгы министрлыгы белгечләре гектарына 80 килограмм ашлама әзерләргә киңәш итә. Әлбәттә, инде техник базаны да яңарту яхшы булыр иде. В количестве 80 килограмм действующего вещества на 1 гектар посевной площади. Это обновление техники. Бөртекле культураларны уру техникасының паркы 70% яңарту таләп итә. Агрегатларның бәясе соңгы вакытта нык артса да, моны агролизинг программасы ярдәмендә эшләргә әле була, ди җитәкче. Рәдиф Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Калабызда спорт туризмы белән шөгыльләнүче балалар осталыкта ярышты. 20-нче гомум белем мәктәбе базасында узган чарада 40 мәктәп укучысы, аларның әтиенләре катнашты. Спорт туризмын үстерү буенча бердән-бер түгәрәк, ул да булса Әлмәт яшь техниклар станциясендә эшли. Бүген аларда 75ләп бала шөгыльләнә. Шуларның 40-ы бүген үз кешеләре менә шушы маршрут аша узып сынап карарга булганнар. Әлбәттә, инде иң мөһиме катнашу ди үзләре. Чөнки нәкъ менә шушы дистанцияны узган вакытта алар тәҗрибәләрен арттыралар һәм әлбәттә инде белемнәрен ныгыталар. Итак, Дания, выходим сюда на старт. Рината Даишева спорт туризмы белән 1 ел шөгыльләнә. 20-нче мәктәпнең 3-нче сыйныф укучысын бирегә әнисе алып килгән. Кыз түгәрәктә үз урынын инде тапкан. Мондый ярышлар көчле булырга өйрәтә ди ул. Каушаса да, узган ел алган беренчелекне быел да башкаларга бирергә җыенмый. Очень сильно переживала, волновалась. Мы в том году тоже здесь лазили, я получила 1 место. И сейчас, может быть, получу, потому что я за 3 минуты прошла. Я очень сильно переживала. Спорт туризмы һәм ориентлашу программасы физик һәм әхлакый яктан сәламәт, үз халкының табигатенә һәм мәдәниятенә сакчыл караучы, гадәти булмаган тормыш ситуацияләренә әзер шәхес формалаштыруны күз алдында тота. Ул үз эченә спорт туризмы һәм спорт ориентлашуы кебек төрләрне дә ала. Официальная рабочая деятельность началась в туризме. Это когда я создал палаточный лагерь «Легенда». И потом затем молодежное объединение «Легенда», которое готовило инструкторов для этого лагеря. Потом был создан подростковый клуб «Легенда». Спорт туризмында рәсми хезмәтем Легенда исемле түгәрәк, аннан яшьләр берләшмәсе, аннан яшүсмерләр клубы булдыргач башланды. Шуннан бирле мин үземнең тормыш максатын балалар белән эшчәнлектә күрәм. Инде берничә буын туристлар тәрбияләдем. Берләре миңа хәзер балаларын йөртә, икенчеләре ярышларда инструктор, хөкемдар булып ярдәм итә. Старшие, те, которые когда-то у меня там малышами были, сейчас уже работают инструкторами, судьями на соревнованиях. Ярышлар нәтиҗәсендә югары осталык күрсәткән укучылар мактау кәгазьләре белән бүләкләнде. Оештыручылар мондый очрашулар алга таба да дәвам итәчәк дип белдерә. Рәдиф Нугманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әттүбәге безнең кикбоксинг белән шөгыльләнүче егет кызлары исә республика күләм ярышларга әзерләнә. Сойлап алу ярышлары Түбән Мактаманың Рытничок яшүсмерләр клубы базасында узды. Анда Әлмәтлеләрдән тыш Бөгелмә, Яршаллы, Түбән Камадан килгән спортчылар катнашты. Түбән Мактаманың Рытничок яшүсмерләр клубы балаларны спортта тәрбияли. Биредә 1 ел элек капиталь төзекләндерү булгач, тренировкалар уздыруда күпкә күңеллерәк бара ди тренерлар. Александр Панов бирегә спорт мәктәбеннән килеп йөри. 9 яшьтән өлкәнрәкләрне кикбоксингта чыныктыра. Бу юлы егетләр-кызлар дуслык турнирында очрашты. У нас сегодня здесь спарринги проходят. Бездә бүген спарринглар уза. Шулай итеп, без киләсе атнада узачак республика беренчелеге һәм чемпионатына әзерләнәчәкбез. Бүген Яршаллы, Бөгелмә, Түбән Кама, Әлмәттән командалар килде. Барлыгы 5 команда катнаша. Город Бугульма, Набережные Челны, с города Армейск
парни приехали. Главный тренер города Альметьевск, Рыжиков Андрей Юрьевич, он тоже приехал. Вот, и плюс Мактама, получается, вот 5, так сказать, команд, да. Кикбоксинг та спарринг ул ике спортчы арасында күнекмәләр. Ул стратегияләр һәм тактикалар эшләү өчен шулай ук физик форма һәм чыдамлыклы яхшырту өчен үткәрелә. Понятно, да? Для чего правую на правую работаем? Чтоб левая рука была также на базе. Понятно, да? Теләсә нинди ярышларның иң мөһим өлеше ул да булса тренировкалар. Биредә дә ярышлар башланганнан бик озак вакыт Әлмәткә кунакка килгән спортчыларның тренировка уздырдылар. Һәм әлбәттә инде иң беренче чиратта дөрес сугарга өйрәттеләр. Йоршаллы командасы түбән мактамага тәҗрибә уртаклашу өчен килгән. Тренерлары Руслан Хәсәнов әйтүенчә, дусты Руслан Нуриев белән алып барган секциядә барлыгы 30 егет һәм кыз шөгыльләнә. Очрашуга ярыш итеп түгел, дуслыкны ныгыту сыман карыйлар. Үзләренең актив көнкүрешенә яңа пункт өстәдек диләр. Сколько раз спарринговались, сколько на сборы мы ездили, вот это все. Күп тапкырлар ярышларга бардык, балаларга да, әти-әниләргә дә бик ошый. Бу бит спорт кына түгел, сәламәт яшәү рәвеше дә. Укуда өлгергәнлек тә дигән сүз. Төрле бәйрәмнәр уздырабыз, актив яшибез. Питание, дисциплина, за учебой также смотрим. В первую очередь здоровье, в баню ходим, как бы спортивные какие-то игры, интересные все эти моменты, нюансы. Күнекмәләр уздырып, осталыкны сынап караган спортчылар өйләренә таралышты. Алдауlarны республика беренчелеге аша Идел буе федераль округы командасына сойлап алулар көтә. Радифа Нугманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.